Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Айбулатова Галия Муртазовнага юллыйбыз. Бүген 8 март көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны бала оныклары һәм кода-кодагыйлары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез безнең шактый авырлыклар күреп, сикәлтәле тормыш юллары уза. Аның алдына язмыш күп сынаулар куйган, әмма ул берсенә дә бирешмәскә тырышып, һаман гырур килеш алга атлый. Үзенә бары 23 яшь вакытта әнисе үлеп китә. Ышанычы, таянычы булган кешесен югалту бик авыр була. Шәхси тормышында да аңа парлы канат кагып, озак еллар мәхәббәттә яшәргә язмый. Бик иртә әтиебез үлеп китү сәбәпле, ул безне 2 баласын күкрәгенә кышып ялгыз кала. Кабат авырлыклар алдына килеп төшә. Күпме генә тормыш аны исә дә, ул бирешми. Безнең өчен көч куеп, укытып, тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгарып бастыра. Гомер буе әниебез, балаларын дип акталып, безгә бар иң яхшы затны да бирергә тырышты. Һәм моңа безне дә өйрәтте ул. Бүгенге көндә үсеп таралышкан булсак та, чакрымнар аркылы да біз аның мәхәббәтен сизеп яшибез. Әниебез безгә гел әйтә тора: Аллага шөкер, барысы да әйбәт дип, бәхетле булыр өчен бала оныкларымны гына ешрак күрер идем дип. Шуңа да инде без мөмкинлегебез чыккан сайын әниебез янына кайтырга ашыгабыз. Без беләбез, туган йортыбызда безне нык сагынып, яратып, көтеп тора ул. Бүген иң матур, иң шатлыклы көндә, дөньядагы иң күркәм газиз әнигә, ярата белгән назлы әбәкәйгә ихластан нык исәнлек, озак еллар исән булып яшәргә телибез. Ә без балалар барысы да әйбәт булсын өчен, җаның гел тыныч булсын өчен тырышлыгыбызны куярбыз. Рәхмәт җаныкаебыз барысы өчен. Сүзләребез дә эзләп табарга бик авыр. Рөхсәт ит сине котларга туган көнең белән. Яшә әле сөеклебез. Син исән булсаң, без 1000 бәхетле булырбыз. Әникаем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар, бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җаныбызны бирербез. Синдәй әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Балалар белән бергә яшиек бәрәкәттә, терәк булып гомергә. Хөрмәтле Галия Муртазовна, балаларыгыз юллаган музыкаль бүләк тапшыруыгызны дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Dağlarının küngelinden yuğalğanı Saklay beni, yaklay beni Enkeminin dağları Taşlama, enkey taşlama Beni izge dağından Taşlasan izgi dağından Yine bәхетле буlalım. Taşlama, enkey taşlama Mine izge dağından Taşlasan izgi dağından Yine bәхетле буlalım. Tılsımlı da, şifalı da Enkeminin Dağlarının şadlıqına Yitire tırğanları Taşlama, enkey taşlama Yine izge dağından Taşlasan izgi dağından Yine bәхетле буlalım. Kabaklı
kalbimde Enkeyden öğrengen dağalarını Yitgererden tükümü şeşimi Mini sezgede ağlarını Taşlama enkey taşlama Yine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Yine bəxtli bulalmam Taşlama enkey taşlama Yine izge dağağından Taşlasan izgi dağağından Yine bəxtli bulalmam Taşlasan izgi dağağından Yine bəxtli bulalmam